Dostlar, siz bizden сұраған едіңіз, үй шартларында құртны ничек ясарга була дип. Менә шуны истә тотып, biz бүген шул құрт ясауны сезгә күрсәтеп үтмәкче булабыз. Құртны инде гадәттә җәйкене ясыйлар, сыерларның сөтләре мул вакытта һәм кышлыкка күпләп киптереп тә куялар. Кипкән құртны янчыкларга салып, ул инде гадәттә келәтләрдә, бүлмәләрдә асып шулай саклана торган була. Хәзер без сезгә корт ясауны үзебезнең вариантта тәкъдим итәбез. Алына калын төпле казаннар. Менә ул казанны без шушылай майлап алдык. Төбенә утырмасын өчен һәм шушы майланган казанга без салабыз үзебезнең эремчегебезне. Монда ярты кило эремчек салабыз. Аның өстенә без салабыз. Менә бер кружка катык салабыз. Ни өчен катык дип сорарсыз? Чөнки без беләбез, корт ясауның вариантлары бик күп төрле. Чөнки кортны ясаганнар әшегән сөт ризыкларының һәр кайсысыннан ул катык та булырга мөмкин, каймак та булырга мөмкин, сөт тә булырга мөмкин. Без салдык бүген катык. Катык салган вакытта ул тизрәк кызара. Әгәр дә инде менә эремчекне тәмле эремчек алсак, безнең кортыбыз бертөкле, шулай тәмле булып килеп чыга. Кортка бит әле аңарга тагын тәм өчен шикәр комы да салына. Шикәр комы качан салына дигән вакытта без аны салачакбыз. Каядыр әзер булыр алдыннан куертыр өчен, кызартыр өчен, төс һәм тәм бирү өчен. Хәзер менә без бу массаны утырттык көчле утка. Ул кайнап чыгарга тиеш. Кайнап чыкканнан соң аның утын киметәбез. Шулай вакыт-вакыт аны булгатып торырга кирәк була инде, чөнки ул төбенә дә утырып китәргә мөмкин. Һәм шулай әкрен генә ул 1-2 сәгать кайнап утыра. Аннан соң инде карыйбыз, суы бераз кимидә төшә аның. Һәм безгә монда саласы була бит инде шикәр комы. Шикәр комы салгач ул инде бик тиз кызарып китә. Һәм шулай әкрен генә утта яңадан кайнатып бетерәбез. Каядыр 1-3 сәгать тирәсендә ул кызарып шулай матур тәмле корт булып килеп чыга. Менә безнең кортыбыз әзер булды. Biz bu kurtны инде рәхәтләнеп гөбәдияләр пешергән вакытта, җимешле бәрешләр пешергән вакытта аның төбенә салабыз, бит инде куллана алабыз. Һәм әле тагын үзгә бер ризык буларак өстенә май салып, чәй табынына да чәй тәме буларак та чыгара алабыз.